Таләт хәзрәт, менә бүген концепция турында сүз булды. Өйләдән соң бу кабул ителергә тиеш. Сез аны укыдыгызмы, танышмы? Ниләрне үз эченә алды? Таныш, э, бик яхшы. Анда дөнья тормышына карашыбыз, динебезне алып баруга карашыбыз әйтелгән. Безнең караш кына түгел ул, Коръән Кәримгә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә муафик төзелгән. Бар кытыршырак төшләре, мәсәлән, э, исламда дин әһелләре юк, дингә хезмәтчеләр юк, священнослужители дип әйтелгән. Э, ул хата сүз. Аны башкалар уйдырма итеп ясый. Мин чыгышта да әйттем, вәлтәкүм минкум уммәтун дигән. Аллаһның боерыгын арагыздан бер төркем, бер өммәт булсын, галимләр, хәзрәтләр булсыннар, аларны Аллаһ Тәгалә өммәт дип атады. Бер халык, бер милләт дип атады Аллаһ Тәгалә өммәт дигән сүзе. Шунырга күрә дә алар изгелеккә өндәүчеләр, явызлыктан тыючылар булырга тиешле. Э, бу имамларны, диния назаратларын бетерергә дигән сүз исламның нигезенә каршы җитәкчесез калдырырга маташу дигән сүз. Менә күп кенә имамнар монда без бердәмлек өчен, бердәм оешып эшләү өчен килдек дип әйттеләр кичәге интервьюларында, бүген дә утырышларда яңгырады. Ничек карыйсыз? Россиядә бердәм мөфтият төзеп булырмы икән? Һәм сезнең карашыгыз? Һичшиксез. Кирәкме ул? Һичшиксез. Бара-бара ул шулай итеп булачактыр. Э, безнең совет заманында да дүрт диния назараты иде. Кардәшләрчә, дусларча киңәш белән эш алып барыладыр иде. Дәүләтнең дә монда, әлбәттә, ул вакытта йогынтысы да булмады дип әйтү мөмкин түгел. Бүгенге көндә дә тормышның таләбе шушы. Бу безнең бүгенге форумыбыз кичәдән бирле дәвам итә торган Дүртенче тапкыр инде җыелышабыз. Сүз генә итеп калырга тиешле түгел, ул берләшү, бигрәк тә татар дөньясы өчен. Үзәк диния назараты 225 елдан бирле бар. Мөфтиләр киңәш мәҗлесе бар. Татарстан, Башкортстан, бөтенебез бергә булган вакытында 3,5 4 мең мәхәлләгә якын. Ни безне бүлә? Иатикатта аерма юк. Әһле сөннәт вәл җәмәгать юлында Имам Азам хәзрәтләренең мәзһәбендә Аллаһка шөкер. Шуның өчен тарткалашырга, бүлешергә, сүз буткасы ясап утырырга бернинди сәбәп юк. Эшләребезне берләштерергә эшебездә, аннан соң инде ул кыягаз эше. Кайчан Кыягаз гына булырга тиеш. Ул бара инде. 4 елдан бирле. Рәхмәт. Халыкның да теләге, имамларның да теләге шушы. Ишеттек һәм ишеттегез.